Нәрсәгә охшаган? Вәлинең ватык күзлеге безгә эшкә ярады. В хәрефен өйрәнгәндә шуңа гына карадык. П, О, С, Ш, Г хәрефләре нәрсәгә охшаганнар? П хәрефе өстәлгә охшаган, О хәрефе тәгәрмәчкә охшаган, С хәрефе күктәге айга охшаган, Ш хәрефе тырмага охшаган, Г хәрефе оек башка охшаган. Күзең күргәч. Үстем инде, үзем укыйм, тыңлап кына утырмыйм. Әби әйтә, үзең белгәч, рәхәт ул, күзең күргәч. Әй, әбием, әбиемлә, күзем минем күптән күрә. Беләсең килсә, бигрәк хәрефләрне тану кирәк. Яңа сүзләрне сүзлеккә язып куябыз. Күзең күргәч. Бирдә укый белгәч. Если умеешь читать. Дигәнне аңлата. Тану кирәк, күреп белү кирәк. Нужно уметь понимать дигәнне аңлата. Әйбәт уку өчен нәрсәләрне белергә кирәк. Әйбәт уку өчен хәрефләрне дөрес укый белергә кирәк. Нинди китап сине укырга өйрәтте? Мине әлифба китабы укырга өйрәтте.